إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşayan şırda dünya tulasınca hem Peygamberimiz yaşayan жерде көп соғышлар бар иде. Hem ol соғышлар дұрыс булган, арасында дұрыс булган сәбәп белән башланганнары да бар, ләкин күбесе инде кеше малын талау өчен, рәнҗетер өчен, үтерер өчен, үзеңне күрсәтер өчен башлана иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ислам дине белән килде. Кешеләрне сугыш, рәнҗетү, талау, урлау тормышыннан чыгарып, иминлеккә илтер өчен. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тырыша иде кешеләрне шул сугышлардан ераклаштырырга. Төрле юллар таба иде. Һәм моңар кагыйдәләр куйды. Абу Зәр исемле сахабадан тапшырыла, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһтан тапшыра. Аллаһтан риваят кыла. Аллаһ Тәгалә әйтте: "И кулларым, инни харрамту зулма аля нафси." Тахқиқ золымны, рәнҗетүне, хаксызлыкны үземә харам кылдым, тыйдым. وَجَعَلْتَهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا فَلَا تَظَالَمُوا. Һәм сезнең арагызда да аны харам кылдым. Бер-берегезне рәнҗетмәгез. Бер-берегезнең хакларын таламагыз, хаксыз алмагыз. Дип Аллаһ Тәгалә безгә мөрәҗәгать итә үз кулларына. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иттaqu дa'ватал мазлум." Рәнҗетелгән кешенең дуасыннан куркыгыз, сакланыгыз. Фа иннаха тухмалу алал гамам. يقول الله عز وجل: "وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين." Дөреслектә ул күкләрдән дә өстен күтәрелә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Үз көчем, кудрәтем белән ант итәм, һичшиксез мин сиңа ярдәм итәчәкмен, вакыт үтсә дә" диде. Ниндидер вакыт үтсә дә, һичшиксез мин сиңа ярдәм итәчәкмен. Рәнҗеткән кешене газаплаячакмын ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "И муъминнар, я айюхаллазина аману,
كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. Ey müminler, haqlıqны тұрғызушылардан болығыз. Хам ғаділлікке шахадат китерегіз. Яғни ғаділлік болсын шахадатларыгызда. Дұрыс болған нәрсеге генә шахадат китерегіз. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Бірәр кешегә, бірәр халыққа дошман булып, ашуыгыз булып, шул ашуыгыз, дошманлыгыгыз гаделсезлеккә китермәсен. Ул сезгә дошман булса да, ул сезне рәнҗиткән булса да, ләкин шул ишракта да гаделлек тиешле булып тора. Кеше Аллаһ куйган шикләрне чыгарга тиеш түгел. И'дилу хува aqrabu lit-тaqва. Гаделле булыгыз, ул тақвалыкка якынрак. Ваттақуллаһ. Хам Аллаһ Тәгаләнең ашуыннан, газабыннан сакланыгыз. Аллаһ Тәгалә сезнең эшләгән эшләрегезне белә. Ягъни бу аятларда һәм хадисләрдә шариғат зулым кылудан тыйды. Кешене нинди генә диндә булмасын, нинди генә фикердә булмасын, аңа карата гаделсезлекне тыйды. Һәм Аллаһ Тәгалә кешеләрне рәхмәткә чакырды, иминлеккә чакырды. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да рәхмәтле иде, мәрхәмәтле иде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Без сине галәмнәргә рәхмәт өчен генә җибәрдек диде. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك دي الله تعالى. Аллаһның рәхмәте белән уммәтеңә шәфкатьле булдың. Әгәр дә каты күңелле булсаң, әлбәттә синең тирәңнән кашырлар иделәр диде. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям уммәте өчен иминле юллар эзли иде. Иминлекле галәмнәргә китерде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларына әйтә иде: لا تتمنون لقاء العدو وسلوا الله العافية. Дошман белән очрашуга омтылмагыз. Ягъни сугышка омтылмагыз. Сугыш ул бер кашан да исламда максат булып тормады. Күп адашкан төркемнәр аны максат итеп алдылар. Ләкин ислам сугышуны, җихадны бер кашан да максат итеп куймый иде. Бәлки киресенчә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорагач та бер кеше үзен күрсәтер өчен сугыша. Икенче кеше халкын күтәрер өчен сугыша. Ягъни төрле мисаллар, төрле ниятләрне китерделәр аңа. Һәм кайсысы булардан Аллаһ юлында дип сорагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Кем Аллаһ сүзен күтәрер өчен сугыша" дип әйтте. Ягъни ислам бер кашанда сугышуны, кеше үтерүне максат итеп куймый иде. Бәлки Аллаһ Тәгаләнең сүзен күтәрер өчен, иминлекне таратыр өчен. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ман катала нафсан бигайри нафсин ау фасадин фил ард فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها
فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Мәида сүрәсенең 32 аятында. Әгәр берәр кеше бүтән кешене үтерсә, ягъни әгәр берәр кеше үтермәгән кешене яки җир өстендә бозыклык кылмаган кешене үтерсә, бөтен кешеләрне үтергән сыман була. Бер кешене үлемнән коткарса, бөтен кешеләрне үлемнән коткарган сыман була диде. Җанны сакларга, үтермәскә чакырды Аллаһ Тәгалә. Сугышучылар турында Аллаһ Тәгалә әйтте: «Вaqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu». Хәтта сугыш майданында булганда да Аллаһ Тәгалә гаделлеккә чакыра. Һәм әйтә: "Сезнең белән сугыш башланган кешеләр белән генә сугышыгыз" ди. Аллаһ юлында сугышыгыз, сезгә каршы сугыш башланган кешеләр белән. Ләкин шиктән үтмәгез. Ди. Ягъни сугышка катнашып булмаган кешеләр белән. Сезгә карата кылыч күтәрмәгән кешеләр белән сугышмагыз ди Аллаһ Тәгалә. Бу шиктән чыгу булачак диде. Аллаһ шиктән чыгучыларны яратмый. Инналлаһа ла юхиббул муътадин. Мусламаннар белән иминлектә сылых кырып яшәгән кешеләр турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтә: «Ала ман залама муахадан ау интaqasahu ау kallafahu fawqa taqatihi ау akhadha minhu shay'an bighayri tibi nafsin minhu fa ana hajijuhu yawm al-qiyamah». диде. Әгәр дә берәр кеше мусламаннар белән иминлектә яшәгән кешене үтерсә, яки зулым кылса, рәнҗетсә, хакын төшерсә, хаксыз алган булса берәр нәрсә, яки кешеннән килмәгән эшне йөкләсә, яки аннан ризалыгы булмыйча берәр нәрсә алса, дөрестлектә мин ул кешенең, ягъни мусламаннар белән иминлектә яшәгән кешенең шәфәгатьчесе булачакмын. Ягъни мусламанга каршы, мөэмингә каршы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шул кешенең ягын алачак. Кем инде аны үтерсә, диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ Тәгалә аңа харрамаллаһу алейхи рихал джанна. Аллаһ Тәгалә аңа җәннәт исен харам кылыр. Аның исе 70 ел юл ераклыгыннан сизелә диде. Җәннәт исе 70 ел юл озынлыгыннан сизелә, ераклыгыннан сизелә. Бер вакытны сахабалар сугышка барганда, алар янына сарыклары белән чыккан, ягъни малы белән чыккан бер кешене очраттылар. Дошман кабиләсеннән булган. Һәм ул кеше «Ассаламу алейкум» дип эндәште аларга. Ләкин сахабалардан берсе моның сүзенә ышанмыйча, ягъни иминлек белән килүенә ышанмыйча, аны үтерде һәм малын алды. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ничек син Аллаһ каршында җавап бирерсең?
ул синең яныңа ла илаха иллаллах белән килде, иминлек белән килде, ә син аны үтердең диде. Ул моны үзен һәм малын коткарыр өчен генә әйтте диде. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, син аның йөрәген ярып карадыңмы диде. Һәм Аллаһ Тәгалә менә ушбу аятны иңдерде, Ниса сүрәсенең 94-нче аятны. Я айюхаллазина аману, иза дарабтум фи сабилиллах фатабайяну. И муъминнар, әгәр дә җир өстендә йөреп, сугыш майданында булсагыз, һәр хәлне ачыклагыз. Ашыкмагыз хөкем бирергә. Ашыкмагыз кешене үтерергә. Ашыкмагыз рәнҗетергә ди Аллаһ Тәгалә. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Һәм сезгә сәлам белән, иминлек белән килгән кешене ашыгып, бу муъмин түгел дип үтермәгез ди, рәнҗетмәгез. Табтагуна арадал хаяти дөнья, дөнья малын теләп. Фаиндаллахи маганиму кәсира. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә сабырлык өчен, тырышлык өчен күп саваплар вәгъдә итә. Күп яхшылыклар вәгъдә итә. Дөнья малына омтылып кеше рәнҗетергә ашыкмагыз ди Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә сезгә күп нәрсә вәгъдә итә, моңар карата. Сез дә бит моңар кадәр шундый ук кешеләр идегез. Һәм Аллаһ Тәгалә сезгә рәхмәтен күрсәтте. Һәм сез кешеләр арасында муъмин дип санала башладыгыз. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә сезнең эшләгән эшләрегезне белә ди. Ягъни кайбер кешеләр кешегә хөкем биреп ашыгалар, аны рәнҗетергә. Кайберләр сүз белән генә рәнҗетәләр. Кайберләр кул кулланып, кайберләр үтерүгә җитә, кайберләрнең рәнҗетүе үтерүгә җитә. Аллаһ Тәгалә тыямыннан. Ашыклагыз ди, ирәнегез ди. Сезгә иминлек белән килгән кешене рәнҗетмәгез, зулым кылмагыз. Моңар кадәр сез дә шундый идегез. Сезнең дә хатагыз булды. Кайберегез мушриклар идегез, кайберләр кафирлар идегез. Кайберләр ниндидер гынахлар кыла идегез. Шуңар Аллаһ Тәгалә ашыгудан тыя. Ва ин җанаху лис-сәлми фаҗнах лаха ва таваккал ала Аллаһ. Аллаһ Тәгалә әйтә: әгәр дә сезнең белән сулых кылырга теләсәләр, омтыл шуңар диде. Һәм Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллә. Ягъни сугышны калдыр, сугышма, сулых кыл. Иннаху хуас-сами'ул алим. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллә, дөреслектә ул ишетүче, белеше. Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, и кешеләр, ягъни бөтен кешеләргә мөрәҗәгать итә. Инна халакнакум мин закарин ва унса. Дөреслектә без сезне ир һәм хатын буларак кылдык. Ва җаалнакум шууба ва кабаила. Һәм сезне төрле милләтләргә, кабиләләргә бүлдек. Литаарафу. Сез бер-берегезне танысын өчен. Инна акрамакум индаллахи атқакум. Дөреслектә иң хәерле сезнең арагызда. Гарәп булганы түгел, татар булганы түгел, урыс булганы түгел. Инна акрамакум индаллахи атқакум. Дөреслектә иң хәерле сезнең арагыздан, иң хөрмәтле сезнең арагыздан тақвалы диде. Инналлаха алимун хабир. Дөреслектә Аллаһ гыйлем иясе. Алим, хабир, һәрбер эшегез турында белеп тора.
Фәлә тузакку анфусакум. Үзегезне күтәрмәгез, мактамагыз. Үзегезне бүтән кешеләргә караганда өстен күрмәгез. Ниндидер милләттә булганыгыз өчен, ниндидер гамәлләр кылганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә генә моны белә. Аллаһ Тәгалә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу асылны нигезләп әйтә: "Куллукум ли Адам". Һәрберегез Адам балалары. Адамнан чыктыгыз, Адамнан бар булдыгыз. Ва Адам мин тураб. Адам ул туфрактан булды. Ла фадла лил араби аля ал-а'джами илля бит-тaqва. Хам гараб булган кеше гараб булмаган кешедән өстенрәк түгел диде. Мәгәр тaqвалык белән генә диде. Ягъни аерылырга була тaqвалык белән генә. Кайбер кешеләр, кайбер халыклар үз милләтен бүтән милләтләргә карата өстен күрде. Хам шул милләтләргә карата сугыш белән чыкты. Хам күп афатлар белән күп җаннар үлде, күп гаиләләр бетте, күп балалар әти-әнисез калды, ачлык килде. Менә шул сугышның нәтиҗәсе булып тора. Шуңар ислам ул иминлеккә юл булса, шул юлны сайларга куша. Сугыш юлын узып китеп. Хам Аллаһ Тәгаләнең безгә вәгазен алыйк, өйрәник, хам шул сүзне, Аллаһ Тәгаләнең сүзен тормышында кулланыйк. Аллаһ Тәгалә әйтә Маида сүрәсенең 2-нче аятында: "Ва таавану алал бирри ват тaqва". Бер-берегезгә ярдәм итегез. Нәрсәдә? Әл-бир ват тaqва. Изгелек белән тaqвалыкта. Шул эшләрдә кеше бер-берсенә ярдәм итәргә тиеш. Ва ла таавану алал исми вал удван. Хам бер-берегезгә гынах белән дошманлыкта ярдәм итмәгез. Ваттакуллах, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз. Дөреслектә Аллаһ шадидул иқаб. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә бер-беребезгә изгелектә ярдәмче булмасак, бер-беребезгә дошманлыкта һәм гынахлыкта ярдәм итсәк, Аллаһ Тәгаләнең газабы каты. Дөреслектә Аллаһ Тәгаләнең газабы каты. أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.